Чыгу жолына борылдым. Анда чатлыктарак менә чыга торган ишек өстендә кичкенә генә ут чыганагы. Янгын чыккан төнне Миләүшә Мохтарова өйдә сеңлесе һәм әтисе белән булган. Төнге эшләр тирәсендә верандада ут чыкканын күреп алалар. Чыгып сөндереп тә карыйлар, тик кызыл әтәч агач йортны тиз камап ала. Тердә карасам, Ритван абыйлар җана. Инде хәтизрә шулай киендем дә бер котканы, мәктәбендәре исән сау калдым икән дип. Монда чыксам инде ике кызы, күршеләр дә чыккан инде. Янгын сөндерүчеләрне дә күршеләре чакырган. Янгын чыккан төнне бик көчле җил иде ди, авылда яшәүчеләр шуңа күрә ут мөгъҗиза белән генә башка йортларга күчми кала. Бәлки күршеләр янында гына торган менә шушы төзелеп бетмәгән бинада саклагандыр. Күршеләр йортын янгыннан шул бина гына аерып торган. Коткаручылар утка башка йортларга күчәргә ирек бирмәгән. Әмма Мохтаровларның йортлары каралты курасы көлгә әйләнә. Сыерларны чыгарып өлгерәләр, тавыклары үлә. Барысы да теге бик ярдәм итәргә тырыштылар, бик шундый мәрхәмәтле, шундый игелекле кешеләр арасында яши икән дип шундый менә уйлап куйдык инде. Гаилә башлыгы Ризван Мохтаровка 74 яшь, 42 яшендә ул хатынын югалткан, бер үзе 5 бала тәрбияләп үстерә. Гомере буе элемтәче булып эшләгән. Бөтен хатирәләр шушы йорт белән бәйле ди Ризван абый, кечкә күз яшьләрен тыеп. Бөтен семьяның бөтен тарихы янды. Документлар, үземнең военный билетлар, армиядан алып кайткан карточкалар, грамоталар барысы да эштән бирелгән грамоталар. Әлегә Мохтаровлар гаиләсе туганнарының йортында сыенып тора, исән калган терлекне дә монда күчергәннәр. Авылдашлар, якын тирәдәге мәчетләр, җирле хакимият тә булдыра алганча ярдәм итә. Мохтаровларга ярты миллион сумга якын акча җыеп биргәннәр инде. Янган йорт янында яңа нигез салалар. Шул материаллар кирәк инде. Токталар кирәк. Менә хәзер ясыйбыз, аннары кирпечләр кирәк буладыр инде. Крышаны күтәрергә өчен. Әлеге гаиләгә һәркем ярдәм итә ала. Ризван абыйның банктагы счет номерын экранда күрәсез. Мохтаровларның кышны үз түбәләре астында каршылыйсылары килә. Яшел Үзән районыннан Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.